Хайырлы кеш, Татарстан егет кызлары Мәскәү йылдызлары белән төшергән Микулай этно-триллерының зур прокаты тәмам. Хәзер аны онлайн кинотеатрларда гына күреп булачак. Нәтиҗәләр ясар вакыт. Бүген студиябыз кунаклары Микулай фильмының иҗат төркеме, тамашачылары һәм тәнкыйтьчеләре. Шушы составта Микулай турында һәм гомумән Татарстан кинематографы торышы турында фикер алышырбыз. Не подскажете? Я деревню ищу, Сарсаскуль. Вот здесь мои родители живут. Твои бабушка и дедушка. Мама! Папа! Я сюда приехал, чтобы тебя отсюда забрать. А куда ты хочешь меня увезти, сынок? У меня тут семья. Что еще нужно для счастья? Я хочу, чтобы ты его выпроводил отсюда. Они ж как дети. Я им нужен. Ты мне нужен. Почитай. Они любят, когда ты читаешь. Папа очень сильно любил меня. Что это за место? Бик дулкынландырды, чөнки бу тапшыруны без бер ай буе көттек, махсус прокатның тәмамлануын көттек. Илшат, син канәгатьме прокат нәтиҗәләреннән күпме акча тотылды һәм күпмесе кире кайтты? Әле андый нәтиҗәләр ясап буламы? Шулай кисәк бирәбез. Шулай кисәк кенә. Акчадан башлыйк әле. Ну, әлеге нәтиҗәләр ясарга шуннан да аз гына иртәрәктер, чөнки безнең прокат башлануга әле бер ай гына булды. Аның инде теге төп вакыты үтте дип санала, чөнки безнең 20 июльдән цифровой релиз дип атала име, безнең фильмны хәзер Кинопоиск һәм Винк сайтларында карап була. Әмма шуңа да карамастан киноны зур экраннарда карарга теләгән кешеләр, алар әле Микулай калган кинотеатрларга барып, аны карый алалар. Безнең Казанда бер генә кинотеатрда аны карап була, ул әлегә Родинада тора иде. Мәскәүдә, Каро кинотеатрларында, Петербург, Новосибирск, Ростов, Россия буенча бүтән. Әмма алай да бер ай үтте, бер ай фильм прокатта булды. Канәгатьмесең, юкмы? Дөресен әйткәндә, беренче нәтиҗә җәй көне бүтән прокатка чыкмаска. Чөнки мин аңладым, җәй көне кешеләрне рәхәт җылы шәһәрдән кинотеатрга өстерәп кертү бик авыр эш булып чыкты. Нинди генә теге зур эш куелмаса да, нинди генә реклама ясалмаса да, әмма без аңлыйбыз, теге Татарстан фильмының менә шундый дәрәҗәдә теге рекламироваться ителүе һәм инде без булдыра алган масштабта аның турында сөйләвебез безнең киләчәк өчен, безнең команданың киләчәге өчен, безнең киләчәк кинолар өчен һәм гомумән Татарстан киносы өчен файдага булды дип саныйм. Без Илшат аңлагансыңдыр инде, бик әйләнеп йөрмәдек. Шуңа күрә икенче кискен сорау. Туры маңгайга. Ни өчен рус телендә ул фильм? Ну, урыслар әйтә инде Бог судья. Без Виктор Иванович Сухоруковны хайран узак вакыт сәхнәләрне татарча уйнарга өндәдек. Сорадык, әмма ул бик кырт кисеп берничә тапкыр әйтте. Ул теге русча бүтән телдә уйный башлаганда, аның актер осталыгы гомумән шелпәрәмә килеп ватыла һәм ул уйнамыйм диде. Мәсәлән, шул ук соңгы сәхнәне, анда безнең бит бар татарча уйнала торган сәхнәләр, анда теге диалог берсе белән татарча булырга тиеш иде. Әмма юк, алай булып чыкмады. Әмма шуңа карамастан фильмда җитәрлек дәрәҗәдә татар теле яңгырый дип мин саныйм. Безнең очракны әйтүем, инде Россия күләм прокатка чыга торган фильм, Россия буенча менә хәзер сөйләшенә торган, аның турында бик күп язалар. Безнең инде хәзерге вакытта санап барабыз, 600-дән артык статья чыкты Россия дәрәҗәсендә име. Моның өчен төшерелгән фильмның андый язмышы булуы билгеле иде, әлбәттә. Анары яшырын батырын түгел, менә мин укыган рецензияларда, мин булган очрашуларда иң төп сорауларның берсе ул моның философиясе нәрсәдә, моның мәгънәсе нәрсәдә, фильм нәрсә өчен төшерелгән дигән сораулар бик күп яңгырады. Менә Рүзлә ханым, сездән сорыйсы килә. Фильмны караганда, менә бу катлаулы символларны аңлап булдымы? Я булмаса инде фильмны карап бетергәннән соң Илшат анда шундый тәфсилләп сөйләде, менә моны аңлата, бу менә моны аңлата дигән әйбер булды име? Сезгә дә шул аңлату кирәк идеме? Шәхсән миңа кирәк булды ул аңлату. Мин бу пьесаның гомумән фанаты, Мансурның шушы пьесын, һәм мин беренче чиратта пьесаны яраттым, һәм шушы пьеса аша кабул иттем.
бу шул кадәр киң пьеса, аның бер менә Илшат аны шулайрак күргән. Әлмәт театры икенче төрлерәк күрде, Кариф театры үзенчә күрде. Мондагы бөтен мәгънәләрне, мин аның мәгънәләрен бөтенесен аңларга теләмәдем дә. Бу кинода Мен аңларга теләмәдем бу мин. фильмда миңа калса һәр кеше үзенә үз мәгънә таба. Монда ниндидер бер менә шундый гына иде монда мәгънә дип карарга берничек тә ярамый. Шуңа күрә моның бит жанрын белергә кирәк башта. Психологический триллер дигән жанрны без гомумән әле Татарстанда халык түгел кайбер тәҗрибәле режиссерлар, драматурглар, артистлар да жанрыбыз дигән әйберне аңламыйлар. Гомумән халыкка инде психологический триллер нәрсә соң бу? Алар аңлап килмиләр. Алар нинди май белән ашарга икәнен белмиләр. Ләкин Илшат, афәрин, бу кинодан соң безнең тамашачылар психологический триллер дигән әйберне аңлаячаклар инде нәрсә икәнен һәм алар аңа әзер булып барачаклар. Шуңа күрә этно-триллер. Этно-триллер әле Бу чынлап та ниндер психологик триллерның бер тармагы да дип әйтергә була. Бу бик һәм Илшат бу тармакның башланучыларының берсе дип әйтеп була. Этно турында әле сөйләшербез. Асыллар турында бер сүз, мин тарихи буларак кына моның турында әйтәм. Мин монда кече халыкларның, зур булмаган халыкларның язмышын күрдем менә бу кинода. Ну, менә шулай турдан туры бәрсән, һәм ниндер символларны әллә ни эзләмәдем. Мин менә монда булсынмы татар, булсынмы удмурт, марый, чуваш халкы, любой халыкны ал да куй монда, һәм бу безнең туры киләчәк. Шуңа күрә бу этно-триллерда бер яктан этно-драма өчен минем өчен булды. Килешмичә мөмкин түгел. Без туры эфирда эшлибез һәм безгә шулай эфирыбызга хәзер издә Софиуллинда килеп кушыла. Без сезне сәламлибез, хәерле кич. Рузилә ханым әйтеп китте, мин менә әсәргә гашык кеше дибиме. Беренче чыганакка мөрәҗәгать итәсе килә, беренче чыганак белән фильм каты аерыламы һәм сезнең Микулайның кайсы яклары төшеп калды, яктыртылмады? Фильммы, Кариф театрымы, Әлмәт театрымы, кайсысы? Әсәр турында беренче чыгат әйтәсем килә. Менә бу әсәр язылган, менә мин аны алындым инде кеше язмышы турында. Кешенең язмышына нәрсәдән гыйбарәт, менә ул кеше язмышында һәм иҗатта да иң җитди күренешләр, ул кешенең дөньяга килүе, аның әтисе, әнисе белән мөнәсәбәтләре, беренче мәхәббәт, хатын-кыз, аннары балалар, шир, сугыш һәм дөнья, война и мир дигән темасы бар монда, иң зур тема. Аннары кешенең үлеме. Менә шундый иң зур темаларны мин монда менә бу әсәргә кертергә тырыштым. Бу әсәрнең нигезе, әлбәттә монда социаль тематикалар бар, менә Айрат әйтеп китте, бәләкәй кечкенә милләтләрнең юкка чыгуы, авыллар бетүе. Ләкин беренче чиратта инде минем кеше язмышы монда нигездә ята. Мин аны үземчә яздым. Мин әлбәттә үзем язганда спектакльдә куйдым, фильмда төшердем, ләззәт алдым. Микулай белән аралашу, Микулай белән яшәү, ул минем өчен бик рәхәт һәм бик күңелле булды. Театрлар анда бит инде менә фильм төшергәндә, бу фильм чыга, фильм Илшат Рахимбая. Бу Илшатның фильмы, ул аны бөтенләй башкача, үзенчә, ләкин нигездә яткан, мин әйткән күренешләр, иң җитди нәрсәләр, алар сакланган. Монда бит кеше язмышы. Нәрсә аерыла, минем анда күл темасы бар. Менә бу авыл нишләп юкка чыга, кара давыл килә дә, авылның уртасында булган күлне алып китә, һәм җир корый. Буш кала җир, су юк, бокалар юк, балыклар, һәм кешеләр китәләр шуннан. Ә финалда берничә тәүлек җаңгыр жава да, күл әйләнеп кайта. Балыклары белән минем фильмда оптимистик рак. Кара давыл дигәч, бишура Белгәнемчә, менә бу күренеш ул фильмда булырга тиеш иде. Илшат, бу күренеш фильмда булырга тиеш иде, әмма акча җитмәү сәбәпле ул төшеп калган. Бик гади җавап. Әлбәттә, мин иң беренче күз аллаган менә бу кадр, мин укыганда беренче тапкыр пьесаны хәтерлим. Мин аны прям детальны күз алдыма китердем. Ничек бакалар, шулай теге сәлам әйтә, шулай итеп. Менә шундый теге башымда мин әллә нәрсә туган иде, әмма әлбәттә аңа безнең акча җитмәде. Чөнки күлнең
күченең китүе ул бары тик 3D-да ясала торган күренеш һәм аны арзан итеп ясасак, без кеше күлкесенә просто калайдык. Әлбәттә, ул бик яхшы тема, әмма без аны ала алмадык. Бака очырту уен эш түгел җәмәгать. Акча җитмәгән әле. Бу теге бака белән мәсьәләм әйтеп китү, Акча җитмәү мәсьәләсенә кирәйләнеп кайтыйк әле. Акча дидегеме, бу бик авырдан төшерелгән фильм, әҗәткә бата-бата төшерелгән фильм дип беләбез. Менә аның әҗерен син хәзер күрәсеңме? Башка режиссерларга менә шундый юл белән барыгыз дип киңәш итә аласыңмы, юкмы? Бу фильмны күрсәткәндә миңа калса, башка режиссерларга, авторларга, кино ясаучылар өчен махсус аста язып куярга кирәк. Трюк выполнен профессионалами, не повторять. Опасно для жизни. И то, что мин сезнең белән басып торам, утырып торам, бүтән җирдә утырмавым инде бик шундый зур бәхет һәм бу эшне йөреп чыгуыбыз, мин бик каты ышанам, безнең өчен генә, минем өчен генә, безнең команда өчен, Мансур абый өчен генә шундый исем ясаучы проект түгел, киләсе буыннарга, киләсе кино ясаучылар өчен шундый бузны эретеп җибәрү булыр дип ышанабыз. Шул вакытта безнең эшләребез әлбәттә бушка китмәде дип санала. Бу теге автор фильмы буларак да, все-таки теге драматический, тирән фильм буларак, һәр спецпоказда әйтүчеләр бар. Бу фильм хәзерге вакыт өчен генә түгел, киләчәк буыннарга кала торган фильм дип чын күңелдән әйтә торган кешеләр бар. Шуның өчен без хәзерге вакытта гына бу фильмның күп итеп акча эшләп куеп, тынычлану турында сүз бармыйдыр моңа. Мәңгелек проблемалар ята. Фильмда шул ук мәхәббәт, әтиәннәр белән мөнәсәбәтләр барысы да бар, балаларның үлүләре. Шуңа ул мәңгелек, шуңа ул классик булып барачак Алла бирсә. Акчалар ягыннан әйтим әле. Акчалар ягыннан әйтерсең, әмма рекламадан соң яшерен батырын түгел, ничек кенә мактасак та, кызганыч көрәшеннәр әлеге фильмны кабул итеп бетермәделәр. Моның сәбәбен без рекламадан соң ачыкларга тырышырбыз һәм интим темаларны да кузгалтмыйча булдыра алмыйбыз. Хәерле кич, Тоян Оңтасы студиясында туры эфирда Микулай этно-триллерының премьерасы һәм аның киң прокатка чыгуы турында сөйләшәбез. Хәзер инде сез аны онлайн кинотеатрларда карый аласыз. Андый-мондый барып өлгермәгән булсагыз, Микулай, Илшат Рәхимбай фильмы дип җыеп эзләрсез. Шәт бу тапшырудан соң да тамашачылар килер әле. Акча мәсьәләсе бурчыбызны җанага тапшыру башыннан бирле. Аллага тапшырып, айратка сорау биреп карыйсы килә. Бер генә юнәлеш белән ни өчен менә басып тора Илшат, без аның белән инде белмим ничә ел таныш, 2007 еллардан таныштыр инде, иртәрәк булмаса, тырышып тырмашып шушы дәрәҗәгә килеп җитте. Акчаны җыйды, тапты, грант алды, әҗәткә керде, питчингларга барды, тегеннән моннан җыйды. Бу фильм чыкты, ярар, Аллага шөкер дип әйтик инде. Ни өчен әлеге көнгә кадәр Татарстан кинематографы шул дәрәҗәдә безнең? Ни өчен безнең режиссерлар, Илшат кына түгел башкалар, Байбулат Батулла Мәскәүдә дашып йөри. Илдар Ягафаров бер фильм төшерде дә, режиссер була торып, кинематографистлар союзында була торып, әлеге көнгә кадәр яңа проектын башлый алмыйча йөри мәсәлән. Ничә бул яңа татар пьесасы кебек бер зур конкурс уздырып, 25 миллион акча куеп, менә шушы сезгә 2 фильмга шот иткән 2 фильм төшерегез дип эшләп булмый аны. Бик авыр сорау әле бу. Акча мәсьәләсе. Әйе, бөтен зур бюджетлар өчен җавап бирә алмыйм. Мин әйтә алам, менә акча ягыннан бу зур продюсерлык эше. Продюсер ул кино белгеч кенә түгел, ул гомумән менеджер һәм ул төрле чыганактан акчаларны җыя һәм Илшатның тәҗрибәсе ул барысы өчен бик зур үрнәк. Теге акчалар зур булмаган, дәүләттән акчалар зур булмаган чагында ничегрәк чыганакларны табып була һәм ул күп кенә шундый кичкенә сукмакларны башлады дип әйтеп була һәм бу тәҗрибәгә таянып башкаларга да эшләп була дип уйлыйм һәм ул яктан да әфәрин һәм Россия дәүләт системасында да, дәүләт кино системасында да Илшатның менә бу продюсерлык осталыгы менә Шукшин фестивалендә айрым дипломга лайык булды. Ягъни нәкъ менә акча табу осталыгын бәяләделәр. Әйе. Ул продюсерлык өчен Шукшин фестивален лауреаты булды. Режиссер гына түгел. Дөрес аңлыйммы, менә зур киноиндустриядә шулай ук хөкүмәттән мәгез бөтен фильм бюджеты дип бирү практикасы юк.
Бездә генә түгел, гомумән андый практика. Әлбәттә, төбәкләрнең бюджетлары федераль бюджет белән чагыштырып булмый, әлбәттә. Һәм башка төбәкләрне бары тик Саха Республикасының феноменын гына күздә тотып була, һәм бәлки зур яхшы илге безнең өчен әле Башкортстанда булып тора. Әмма теге акчалар җәлеп итү ягыннан без бер тигез дәрәҗәдә диярлек дип әйтеп була. Ягъни бюджетлар, төбәк бюджетлары алар гомумән зур түгел. Һәм монда федераль үзәктән бәлки төбәк киноны үстерү мәсьәләсе булырга тиеш. Һәм хәзерге вакытта ялышмаса менә Михалковлар да төбәк кино үстерү фондын булдырдылар. Һәм менә бу тәҗрибәне үстерергә кирәк, һәм федераль дәрәҗәдә бу бюджетлар менә бу фондның үсәргә тиеш. Ул әлеге вакытта ялышмаса документаль кино өчен генә юнәлтелгән, һәм бәлки ул нәфис фильмнар өчендә анарсын үсешен алыр дигән өметтә калабыз. Өметтә генә кала алабыз бу чакта. Илшат төгәл суммасын әйтмәсә дә, әйдәгез акча темасын ябыйк. Чөнки башка темада бар. Татарстан аны ташламады, миңа калса, Минкультта булышты, Татнефтьтә булышты. Юк, монда алар әйтәләр инде, теге нинди дәрәҗәдә булышылды, но нинди дәрәҗәдә булышылдылар. Мәсәлән, Татарстан мәдәният министрлыгы һәр вакыт фильмның иң башыннан алар элемтәдә булдылар. Алар матди яктан да булыштылар, психологик яктан да булыштылар. Ярада Хафизҗан һәр вакыт элемтәдә шалтыратулар буенча, элемтәләр буенча. Безнең иҗатчыны дәүләт үзебез республика ташламый кебек инде. Әйткәндә, рөхсәт сез галит белән әйтергә. Гомумән кинематографияны бөтен җирдә дә бизнес итеп күрергә аңлыйлар. Ул Голливудта да, Россия күләмендә дә ул бизнес. Ләкин нинди генә бизнес булмасын, аңа шимал кирәк. Тавыкка күкәй салыр өчен мая калдыралар, йомырка калдыралар. Һәм ул йомырка тавык күкәе хәллек булырга тиеш. Без анда теге ниндидер мондый бәләкәй генә шия төшә калдырсак, аннан бер нинди дә йомырка салмыйча анда. Шуңа күрә бар тик шуны гына аңларга кирәк. Шимал кирәк. Бизнеска әйләндерер өчен. Бер әйләнеп китсә инде ул. Менә шул әйләнеп китер өчен монда Илшат инде әйбәтләп кенә тәрди, тырыша, бәлки киләчәктә бу ташыны хәзер кымшанса, ул чынлап та әйләнеп кар йомгагы шикелле әйләнеп китеп зур шундый чынлап та бизнес әйләнеп китер Татарстанда да. Фильмның үзәгендә көрәшеннәр һәм бер яктан караганда кирсенчә теге шатланырга кирәк иде, сөенергә кирәк иде. Менә безне күрсәтәләр, безнең йолаларга игътибар иттеләр дияр урынга, теге шатланыр урынга. Күпчелек көрәшеннәр кабул итмәде әлеге фильмны. Берничә фикерне генә бирик менә хәзер экраннарга. Луиза Янсуар нәрсәде. Әлбәттә, көрәшен кешесе буларак та мәдәни җирлектән, күзлектән караганда да минем фильмга карата сорауларым бар жанр буенча да, чөнки этно төшенчәсен куллану ул ни генә дисәң дә, тулы бер халык һәм аның этник мәдәнияте алдында җавап тоту дигән сүз. Инде аны модада булган төшенчә дип кызыктыру өчен генә алганнар икән, димәк, бу бик тә гадәти реклама алымы. Тагын бер фикер Геннадий Макаровныкы. Ул гаҗәп бит, бу авторларның үзләре белән янәшәдә яшәгән көрәшен халкы зәгыйф, акыллы, әхлаксыз итеп күрсәтү, ул акылга сыймаслык хәл. Һәм соңгы фикерне алдык. Олег Фазылҗанов фильмда көрәшен җанын ачарлар дип өметләнгән идем, булмады. Чын триллер, ләкин мин бу Микулайны уйнамас идем. Өмет дигән нәрсә калдырырга иде. Көрәшенең якты, матур яклары ачылмаган. Артем Пескуновны куйыкмы соңында? Артем Пескуновның фикерен хәзер белербез. Монда инде көрәшен булара. Беренчедән, Луизаның фикере буенча нәрсә дип әйтим. Әни өчен реклама булмасын. Бу көрәшеннәргә зур реклама. Бу көрәшеннәрне күрсәтү, монда көрәшеннәрдән ничектер көлү, аларны мыскыл итү, әйтеп киттеләр. Бу көрәшеннәр урынында Чувашны, Марыйны, Мордван теләсә кемне куй, теләсә кемне куй, алар өчен реклама булачак. Чөнки андагы иратларда шундый ук хәлгә калырга мөмкиннәр. Монда бернинди көрәшеннәрдән дә көлү юк. Инде реклама мәсьәләсе бик яхшы, мин Илшатка рәхмәт кенә әйтәм. Көрәшен халкын рекламируй итә бөтен дөньяга, бөтен Россиягә. Мин аңа зур рәхмәтлемен. Шушы фильм аркасында ул ниндидер милләтнең гырыф-гадәтләрен күрсәтә. Булай мин анда гырыф-гадәтләрдән бернинди мыскылда күрмәдем. Беренчесе, икенчесе. Бик караңгы фильм дип әйттеләр, ягъни
Алар караңгыра кино караганнары юк беренчедән. Шуңа күрә мин башка киноларда бар. Мин әйтер идем аларга ниндирәк кино карарга, караңгы кино чыннан да булсын өчен. Икенчедән анда тагын инде фикерләр булды. Геннадий Макаров менә хәзер хәтерләмим дә инде миңа калса шулай дөрес түгел. Тагын фикер булды. Нәрсә зәгыйф итеп күрсәтү турында әйтә. Зәгыйф, акыллы. Юк, әлбәттә, нинди бу бит психологический триллер. Нәрсә, керәшеннәрдә нәрсә, акылдан язган кешеләр юкмы әллә? Юк, татарларда юкмы, русларда юкмы? Акылдан язган кешеләр юкмы? Алар бар, теге идеаллаштырырга ярамый бер нәрсәне дә. Миңа калса, минем фикер Резидә килешмәдегез бугай. Мин Артем белән түгел, мин гомумән менә бу тәнкыйть сүзе белән килешмим. Мин дөресен әйткәндә, триллер жанрының тарафдары түгел үзем шәхсән. Һәм инде фильмны караганда да, инде фильмның яртысы да узгач, мин бик борчылып утырдым. Чөнки мин Илшатны яшермим, яратам, бик хөрмәт итәм, мин шаккатам бу балага, аның хикмәтле шундый булуына, яшьлегенә карамастан. Ләкин бу фильмның яртысын инде карап утырганнан соң, мин бик нык борчыла башладым. Мен әйтәм, нишләргә инде хәзер бу баланы ничек коткарырга хәзер? Бу нишлибез инде бу? Нинди дурдомсың бу дип шулай дип. Ничек менә хәзер менә нәрсә булып бетә? Бу бит инде хәзер менә битерәләр бит инде бу баланы, һәм шуна да нәрсә эшләде соң бу? Нинди фильм ясады? Шагыма кирәк иде бу дип шулай дип утырдым инде үземнән үзем борчылып. Аннары мин беренче барганда укымадым, өйрәнмәдем, берсендә сорашмадым, чип-чиста менә кагаз булып карап утырдым. Икенче бар алдыннан мин әлбәттә интернетны җырып чыктым. Мин бит инде галимә, мин аналитик, мин бүтән фикерләрне, каршы булган фикерләрне дә карап, мин бүгенге тапшыруда да керәшеннәр җәмгыятеннән катнашучылар булыр дип көткән идем, дөресен әйткәндә. Алар бар. Бу бит инде үзе герой. Һәм беләсез, мин уйландым аны. Беренчедән, мин мөслимә инде, мусульманнар да каршы чыгуы ихтимал, татарларны күрсәтмәде дип, шуның хәтле татар халкы була торып, ни өчен бу менә нәкъ керәшеннәрне күрсәтергә булды дип гаип. Татар сөйләме әз булды дип тәнкыйтьләүчеләр дә булды. Мишәрләр дә инде үз фикерен әйтергә мөмкин. Һәм мин дә шулай уйландым да, ой, беләсезме, сәнгать әсәре, ул бит үзенчәлекле нәрсә. Анда шундый хакыйкый дөреслек һәм тормышның, чынбарлыкның төрле яклары күрсәтелергә тиеш. Мин кичкенәдән язучы булырга хыялландым. Респект, Мансур әфәнде. Мине кичкенәдән әйтәләр, син язучы буласың дип. Каләмем дә бар. Ни өчен мин һаман язмыйм һәм шул балачак хыялымны тормышка ашырмыйм дип уйлыйсыз? Батырчылыгым җитми. Чөнки мин язсам, бик күп персонажларын үзләрен таныячаклар, дошман булачаклар, үпкәләшәкләр миңа, күңелләре төшәячәк. Ул Толстойларны, Достоевскийларны алсак, шундый дөнья күләм танылган язучыларны алсак, анда шундый батырлык кирәк. Беренчедән, чынбарлыкны күрә белү кирәк, һәм аның тискәре якларында. Икенче яктан, аны чыгарып тасвирларга да олы йөрәк кирәк. Шуңа күрә без татарлар шундый халык инде. Безгә бары тик мактау гына кирәк. Татарларда гомумән тәнкыйть жанры юк. Безнең бердән бер ханымыбыз бар, Миләүшә Хабетдинова дигән, тәнкыйди карашлы. Аны шуңа күрә бик яраталар. Бөтен кеше өчен дошман ул шуңа күрә. Бөтен кешегә дошман, чөнки ярып әйтә. Безгә бу бик тә җитми, чөнки үз-үзебезне күрү өчен Резидә ханым, бик кызганыч, безнең вакыт тамам. Без дә инде тапшыруны тәнкыйтьләү өчен эшләмәдек. Эшләмәгән кешене генә тәнкыйтьләмиләр, шуңа күрә без үзебез яктан инде менә Микулай фильм безгә күрсәткән bütün иҗат төркеменә рәхмәт әйтеп, уңышлар теләп калабыз. Бер генә фикеремне әйтим, гафу итегез. Әйтегез 5 секунд. Чөнки миңа махсус берәме әйтеп җибәрделәр мине. Әйт дип бу фикерне. Мин бит соңга калдым, белмим, бу әйтелгән микән авыллар бетүеме? Мәсәлән, минем ирем үзем Кызыл Яшьләр авылыннан, Сарман районыннан. Һәм бу авыл биткән. Бу шундый зур фаҗига, һәм без авыл бетүе түгел, без милләт бетүе, кешелек бетүе турында сүз алып барабыз фильмда. Һәм шуңа күрә ачы булса да, бар инде ул. Аны күрә белергә кирәк. Сау булашабыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен.